Ялкынлы кайнар сәлам дусларым. Эфирда лайыклы хит тапшыруы. Һәм аның алып баручысы мин Илгәрәй. Ниһаять, күктә кояш балкый, көннәр дә сизелерлек җылынды. Инде кәефегезне тагын да яхшырту өчен сезне лайыклы хит тапшыруын карарга чакырып калам. 1 сәгать дәвамында хит парадтагы 10 клипны карарбыз һәм җырчыларның яңалыклары белән танышып алырбыз. Һәм шуңа өстә дуслар, берсеннән-берсе шибәр кызлар белән дә аралашып алырбыз. Исегезгә төшерәм. Яраткан җырыгыз өчен көн сайын Мәйдан.тв сайтында тавыш бирегез. Тавышлар көн сайын кабул ителә. Димәк, башлыйбыз. Студиябызда дуслар, гүзәл, сылу кунак җырчы Арслана. Менә бит дуслар, нинди матур исеме. Ничек кәефләрегез, Арслана? Сәлам Илгәрәй, кәефләр бик яхшы, рәхмәт. Яз килде, кышта шундай рәхәт. Җылы, шулай бит. Җылы. Тиздән җәй җитәр, сабан туйлар җитәр, Эх, мин әйтәм, менә бит бу көнгә дә килеп җиттек, Аллага шөкер. Бүгенге көндә ниләр белән шөгыльләнәсез? Мин инде яз килгәч тагы да илһамланып, канатланып, тормыш тәмен табып яши башлыйм. Рина Зеленаяның бер әйтеме бар. Мин кышны 31 мартта кыш тамамлагач ярата башлыйм дип, мин дә шундыйрак кеше. Шуңа күрә инде яз көне бик рәхәтләнеп, менә яңа клип төшерергә җыенам. Җырлар да, үзем дә хәтта бер яңа җыр яздым. Андый тәҗрибәм юк әле, беренче җырымны менә яздым. Көйн яздыгыз? Көйн яздым, сүзләрен яздым. Менә алар инде бәлки узакламый тамашачыда ишетер ул җырны. Аннары киләчәктә автор башкаручы дип сәхнәгә дә чыгарырлар, шулай бит алар дисә. Менә Арслана, ялгышмасам, бу сезнең сәхнә генә исеме. Үзегезнең шуны исемегез ничек? Ансы сер булып калсын. Ничек Арслана алайса? Кем бу идеяны сезгә бирде менә Арслана? Ансын бөтен сораулар продюсерга, Наил Фаридович Муртазинга, менә аңардан чыккан исем инде. Икенче ел аның белән килерсез. Дөресен әйткәндә инде Арслана дигән исем ул безнең белән 10 ел тирәсе яши, чөнки безнең кызыбызга без шул исемне бирергә теләгән идек, Арслана дип. Әмма ләкин инде бик теге бәхәсләшеп, Наил Арслана, мин Руслана дип, Руслан исеме куштык инде. Шул ук исем инде ул бирелгәндә. Ну бик матур яңгырый. Рәхмәт. Арслана, шуннан да истә калырлык итеп һәм сәхнәгә чыгарганда да ул бик матур итеп яңгырап, теге чыгасың шулай. Ох, Арслана бит инде барыбер теге зур ни. Репертуардагы Салават җыры кайсы Салаватка багышланган дип әйтим әле. Миңа калса инде һәрбер журналист бу сорауны биреп бетергән инде. Әле минем биргәнем юк. Мин бәлки ишетмәй генә калгандыр. Хәтта кайдыр укыдым, бу җыр Салават Фатхетдинов турында дип әйтүчеләр бар. Бөтен Салаватлар турында инде ул бер уйлаганда. Әмма ләкин мин аны бүтән төрле тәҗрибә алам. Илгәрәй. Ничегрәк? Илгәрәй, сине генә, сине сөям, Илгәрәй, карашларың утка төрә, Илгәрәй. Менә туры килә икән бит, әйме? Ишәп шулай итеп язылмадык икән без аны, Башыма килде инде бит, Илгәрәй дә шәп яңгырый икән. Бик, афәрин. Бәлки үзгәртербез киләчәктә, ремикс ясап, ремикс. Алда нинди планнар көтә? Нинди клиплар, менә клип төшерәбез дидем инде, менә бу язда, майда бу клипны дөнья күрер дип уйлыйм. Алла бирсә. Шулай ук инде альбомны яздырып бетереп инде альбомны дөнья күрсәтү инде безнең менә тагын бер максатыбыз. Бер 10 җыр булыр инде улай альбомда. Әле 7 җыр бар, менә тагын 3 җырны ясап бетерәчәк. Хәзер бит инде альбом дисклар чыгару бетте. Бу флешкада кайдан ишетеп булачак? Бу инде әлбәттә бөтен площадкаларда цифрлы. Интернет. Флешканы аны әле белмим, буламы юкмы, бәлки флешкада булыр. Һәм тагын инде менә максат. Инде ул безнең куелган максат көз көне бәлки сольный концерт әзерләү. Репертуарыгызда 10 җыр бар булып чыгамы инде һәм альбом чыккач эшләп бетергәч. Сольный программада бит анда миңа ялгышмаса 16, 17, 18, 19, 20 җыр кирәк. Беләсеңме, менә бу кышны мин теге аю кебек йоклап кына вакыт туздырам дигәч инде. Ул шуна да лай түгел, мин бу кышны инде без тагын бер программа әзерләдек. Ул программа менә бу диско җырлардан әзрәк аерылып тора. Ул лаунж программа. Анда инде анда
Татар телендә дә, инглиз телендәге җырларда, менә бу тагын бер аерым альбом булачак, лаунж программа. Менә шул программадан бәлки без икесен бергә кушып, шундый бер сольный концерт ясый алырбыз дип өмет итәм. Кем биреп тора сезгә мондый матур идеяларны? Әлбәттә, продюсер инде Наил. Наил Наил Мортазин. Наил абыга ялкынлы кайнар сәлам. Сәлам Наил. Һәм инде әлбәттә әйдәгезләр үзегезнең теләкләрегезне дә әйтеп узсагыз мәйданларга бик рәхмәт булыр. Дусларым, барыгызга да сәламәтлек телим. Шундый матур язлар килде сезгә, күтәренке кәефләр, бөтен булган максатларыгыз тормышка ашсын. Амин, амин. Барыгызга да зур-зур сәлам, барыгызны да бик яратам. Һәм клиплар өчен лайклар бирергә онытмагыз, дуслар. Ә хәзер клип. Ерак китсәң дә син, узын юллар үтсәң дә син, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Яңа дуслар очратсаң да, яңа ярлар яратсаң да, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Біздің юллар ойрылса да, қанатларым қойрылса да, сен бит миңа, мен бит сиңа керек. Ауыр сүзләр ишетсәм дә, йыракларга сен китсәң дә, сен бит миңа, мен бит сиңа керек. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Дәртле яшьлек елларында, тыныч картлык чырларында, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Кайгы хәсрәт булганда да, шатлык ташып торганда да, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Йырақ китсәң дә син. Юлия Гарифуллина 3 яшьлек кызы турында кызым үзем кебек сәхнә артында үсә диде. Баксаң, Юлияның әнисе Вахилә ханым Гарифуллина җырчы икән. Менә бит. Әнием татар ансамблен җитәкли диде ул. Без әниле кызлы гына түгел, дуслар да, коллегалар да ди җырчы. Менә кемгә охшап шундый талантлы булган икән бит Юлия.
çıkmıysam Düşlerime gelip girip Hislerini katıklıysan Kanatlanıp gider idim Gözlerini bir görsem Menden bəxtlisi bulmaz Yaratam canımı deysen Aşıp koy terazelerini Şeyler bulabilsem ben Suyu dolu yüreğinde Güller bulup öserim Yazıtmayan su yürekme Ha şimdi izlerine Göresin gile bəxtdən Yaşlangan gözlerini Yaşlangan gözlerini Min kübelek əsin gül bul Şeşegine konarman Kömüş sulu güller bulsan Ten boyğana bulurman Tenge kökte yıldız bulsun Emin tulğan ay bulam Sen bulğanı ağına yaşın Sensiz gibem sulam Aşıp koy terazelerini Jile bulabilsem Suyu dolu yüreğinde Güller bulup öserim Yazıtmayan su yürekle Ha şimdi izlerine Göresin gile bəxtdən Yaşlangan gözlerini Yaşlangan gözlerini Kullarımdan bir kaşanda jibermem Göz karasıday saklarman Jil yangırlar tidirmem Aşındı aş yüreğini Dürlerine ödermem Ömür bu yaşını durgan Güller bulup ösermen Aşıp koy terazelerini Jiller bulup ösermen Suyu dolu yüreğinde Güller bulup ösermen Yazıtmayan su yürekte Aşını izlerine Göresin gile bəxtdən Yaşlangan gözlerini Aşıp koy terazelerini Jiller bulup ösermen Suyu dolu yüreğinde Güller bulup ösermen Yazıtmayan su yürekte Aşını izlerine Göresin gile bəxtdən Yaşlangan gözlerini Yaşlangan gözlerini Рамазан айы башлануга санаулы көннәр калып бара дуслар. Гөлназ Гафурова өчен Рамазан ул гаилә, бердәмлек һәм чисталык. Кечләрен гаилә белән өстәл артында җыелып, теләкләр теләү, дөнья тынычлыгы өчен дугалар кылу үзе бер рәхәт ди Гөлназ. Менә бит, нинди матур сүзләр, ә? Mağla sazı
Билгеле булганча, Алсу Фазлыева 3нче тапкыр әни булырга җыена. Азат киләчәкне уйлап тор инде, сәхнәдә Алсуга алмаш тапкан. Азат Рифат Зариповның хатыны Диләрә белән җырларга җыена дуслар. Рифат үз концертларына әзерләнә, Алсу декрет ялында, ә без Диләрә белән уникаль дуэт әзерлибез ди Азат Фазлыев. Мин әйтәм, бу Фазлыевлар гаиләсе бигрәк интрига ясый белә инде, Шулай узып китәр микән, кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, яшь вакытлар икке түгел, җибәрмик без аны. Кыен булыр аның белән аерылулары. Бер каяда китмәс ул, Әгәр икәү булсак, сөюбезне бергә төреп, икәү бәйләп куйсак. Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. дөрес микән түгел микән, исем китә шуңа. Уза диләр яшь вакытның ни арада гына. Безнекеләр шулай узып китәр микән, кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып, яши әле яратып. Ләйсән Басырова зинхар өчен кермәт эшләремә җырының клибын төшергәндә рәхәтләнеп көлдек ди. Күптән булай көлгән юк иде ди, туйганчы көлештек ди җырчы. Инстаграмда исә берәү мин клипны караганда еладым дип язган. Ә чынлап та кайсы урында көлергә соң бу клипта? Әйдәгез әле бергәләп игътибар белән карап узыйк дуслар. Зинхар өчен кермә төшләремә,
Мин бит сине күптән оныттым. Жәй җилләре күптән агартылар, тараттылар сагыш болытын. Жәй җилләре күптән агартылар, таратылар сагыш болытын. Зинһар өчен кермә төшләремә, уянамда никтер буяга. Әйтерсең лә су алмакчы булам, күптән кипкән сусыз коедан. Әйтерсең лә су алмакчы булам, күптән кипкән сусыз коедан. Зинһар өчен кермә төшләремә, таң атуга төшләр өзелә. Көннәремне, елларымны алдым, төннәремне калдыр үземә. Көннәремне, елларымны алдым, төннәремне калдыр үземә. Зинһар өчен кермә төшләремә, үртәмеше көлмә ярактан. Сине түгел мин бит яшьлегемне, шулай сагынам, шулай яратам. Сине түгел мин бит яшьлегемне, шулай сагынам, шулай яратам. Зинһар өчен кермә төшләремә, минем хәлгә кемнәр төшенә. Сөям хәзер бары хыялымда, яшим хәзер бары төшемдә. Сөям хәзер бары хыялымда, яшим хәзер бары төшемдә. Яшим хәзер бары төшемдә. Яшим хәзер бары төшемдә. Чулпан Әхмәтҗанова Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗановның кызы. Моны беләсез инде. Күптән түгел Шамил абыйга 80 яшь тулды. Худайга рәхмәт, шушы көннәр насыйп булганга ди Чулпан. Без дә Шамил абыйны чын күңелдән узган юбилей белән котлыйбыз. Сәламәтлек, иминлек теләп калабыз.
шешек ата, сен отыртқаны бүрлеген. Бақшаларда шешек ата, сен отыртқаны бүрлеген. Ол да сені күттәсіман, келмейсің бір гінам. Бүрлегенім бүрлеген, сен беді менің бір гінам. Бүгін түнілі түшлерімді сені көрдім бір гінам. Бүгін түнілі түшлерімді сені көрдім бір гінам. Сен талымыш әмін жаным гүя қара бүрлеген. Бүрлегенім бүрлеген, сен беді менің бір гінам. Бүрлегенедей күзлеріңні бек сағындым бір гінам. Бүрлегенедей күзлеріңні бек сағындым бір гінам. Сүйям деген сөзлеріңні қабатылымын жүр білән. Сүйям деген сөзлеріңні қабатылымын жүр білән. Бүрлегенім бүрлеген, сен беді менің бір гінам. Бүрлегенім бүрлеген, сағындырдың бір гінам. Бақшаларда шешек ата, сен отыртқаны бүрлеген. Бақшаларда шешек ата, сен отыртқаны бүрлеген. Ол да сені күттәсіманын келмейсің бір гінам. Ол да сені күттәсіманын келмейсің бір гінам. Бүрлегенім бүрлеген, сағындырдың бір гінам. Бүрлегенім бүрлеген, сені дейтін менің бір гінам. Бүрлегенім бір гінам. Жыршы туашақ собайына матур киімдер алып қойған. Қызыбызны төзімсізлік білән күтәбізде Альвина. Инстаграмда язылған көп санлы тіләкләргә қошылып, Альвинаға уңышлар тілейбіз. Собай сау сәлемет болып шушы дүнияға тусын. Әткәмән кәмнің жылысы, көңіл көзім яқтысы, сізге генә көрінәдір, ақ биләуінің ақ төсі. Сізге генә көрінәдір, ақ биләуінің ақ төсі. Барысында бөліп салып, yazıladır yazmışlar. Yaratып sınavmı elle, yazmışımda yalgış var. Yaratып sınavmı elle, yazmışımda yalgış var. Bulundağı şeşkelerinin islerin isler idim. Jırlarım var, muңнарым бар, bulmasa nişler idim. Jırlarım var, muңнарым бар, bulmasa nişler idim. Әткәмән кәмнең җимеше, татлыма мин әчеме, сыйпаганда үтеп
şol şeşimi Sıybağanda ütüp ala Önkeyinin şol şeşimi Enkeyim uzatıp qala Kulum etkey kulunda Saklı görmine Xudayım Bu qarangı yolumda Saklı görmine Xudayım Bu qarangı yolumda Muğla deryası dolqın dolqın Jilgenlerge jil tola Tong nuruna susap jırlayım Yuvanışım şul bola Tong nuruna susap jırlayım Yuvanışım şul bola Tong nuruna susap jırlayım Yuvanışım şul bola Hürmetli dostlar, bizde bugün Meydan kanalında konakta, layıklı hit topşuruunda konakta deyip de aytib üstep jibere gele. Ul deni bulsa mülayim jırшы kızımız köpkene halkara konkurslarının laureatı deyip aytsam dürüst biteyim mi Leysen? Leysen İhsanov o'zi. Mine nişik keyifler Leysen, mine bit ışıraştık. Aytali silep alalı bizge. Nişik yoңалыклар, senin ijatың nişik gürliymi, barami? Аллаға шүкір, яңа жырлар шығачак, яңа аранжировкалар сізде эшлейбіз. Клиплар булачакмы яңа? Әйе, клипларда булачак, алай бурса. Аннары күп халыкара конкурсларда катнаштым. Беренче орынны яуладым, икенче орынны яуладым. Илхамият конкурс деген һәм Сандугач Соловей. Менә бит, менә бит. Кумирларың кем синең? Мен кичкенәдән Гүзәл Уразованың җырларын бик яратып тыңлыйм һәм төрле конкурсларда, концертларда, аны репертуардан бөтен җырларын яттан белә идем һәм бөтен концертлардан җырларын җырлый идем. Хәзерге вакытта да бик яратып тыңлыйм. Аннары Илмира Калимуллинаның җырларын бик яратып тыңлыйм. Ришат Төхвәтуллинның җырларын яратам. Аның концертларга галерийбез. Инстаграмда кем алып бара? Инстаграмны мин алып барам. Яңа фотолар куярга тырышам, яңа җырлар, клиплар, каверлар яздырам. Менә бу Инстаграмга килгәндә подписчиклар күпме синең хәзер? Подписчиклар күбрәк җәйгә караганда. Ничек арта ул? Нәрсәне арта ул? Яңа җырны куйгачмы, фотографияны куйгачмы берәр мотор? Хәзерге вакытта күбрәк фото белән бәйле. Барыбер аннары фотоларын карап чыгалар, җырларны карыйлар аннары. Димәк, Инстаграм мотор фотографиялар ярата икән. Күбрәк. Күбрәк еш куйырга кирәк. Ләйсән достым, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Алга таба да онытып бетермә. Безгә кунакка кер. Һәм тамашачыларга теләкләрең дә булса. Беренчедән Мәйдан телеканалына бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Мине тапшырырга чакырганыгыз өчен һәм безнең өчен лайклар куегыз. Шулай дөрес. Лайклар куярга онытмагыз. Һәм бик зур рәхмәт Ләйсән тапшырырга килгәнең өчен. Алга таба да очрашулар насыйп булсын. Амин, шулай. Рәхмәт.
Біздің көзәнәклер бойлап яшіннен ұтқалғану Бізні үрітірлі қойнар Сөнмей тұрған сағыну Яратудан бір тоқтаусыз Таныш келер ағылу Мұңсу шатлық яқты үміт Шондай бола сағыну Яратудан бір тоқтаусыз Таныш келер ағылу Мұңсу шатлық яқты үміт Шондай бола сағыну Көңіліме назлап қана Яғымлы жер қағылу Ғазаплы да татлы да бит Сөгілмес бұл сағыну Яратудан бір тоқтаусыз Таныш келер ағылу Мұңсу шатлық яқты үміт Шондай бола сағыну Яратудан бір тоқтаусыз Таныш келер ағылу Мұңсу шатлық яқты үміт Шондай бола сағыну Мұңсу шатлық яқты үміт Шондай бола сағыну Автор башкаручы Роза Мустафиева балаларының фотоларын күрсәтте, дуслар. Менә бит, Роза ханымның бер генә улы булса да, 2 балам бар ди ул. Үзе тапкан улы Руслан бүгенге көндә Сочида яши. Ә инде Юлия туганының кызы икән. Роза ханым аны 16 яшеннән үз канаты астына алып укыткан. Юлия хәзер гаиләсе белән Америкада яши. Роза ханымның 2 баласыннан 2 ыныгы бар. Менә бит, нинди зур бәхет. Ömür yoldaşımı yuvattım deyip Tılxatın güz yaşı tüyesin Ağır yuvaltılar mina tanır Hasretin mina silesin Ay batsa da gökte yıldız qalar Yeryüzüne nurun çeşerge Biz kola bir жерде gitkenlerini Ömürge sağınıp yaşarge Ömürge sağınıp yaşarge Bu yaktı dünyadan gitse de o Siniyetim itip tılxatım Gitkenlerini sağınu işin yaşa Xətir bulsun senin yoldaşın Ay batsa da gökte yıldız qalar Yeryüzüne nurun çeşerge Biz kola bir жерде gitkenlerini Ömürge sağınıp yaşarge Ömürge sağınıp yaşarge
хәзер яшәү сагынып, хыялыңда һаман кергезеп. Син булмасаң кемсең, аны җирдә сагыныр шулай өзелеп. Ой батса да күктә йолдыз кала, җир йөзенә нурын чәчәргә. Без калабыз җирдә киткәннәрне, гомергә сагынып яшәргә. Гомергә сагынып яшәргә. Без калабыз җирдә киткәннәрне, гомергә сагынып яшәргә. Гомергә сагынып яшәргә. Гомергә сагынып яшәргә. Дуслар, алга табатла бездә бүген кунакта моңлы тавышлы җырчы, халыкара конкурслар лауреаты Алсу Вәлиуллина үзе. Менә бит, Алсу, ничек кәефләрең? Исән сау килеп җиттең, исәнмесез? Аллага шөкер, кәефләр бик әйбәт. Менә бит. Яз шулай бит. Кояш, рәхәт. Кышлар сайрый, урамда ниһаять әкрен генә җылына дигән бит. Аллага шөкер. Яңалыклар турында сөйләшеп алыйк әле. Нинди яңалыклар көтелә менә бу арада? О, яңалыклар бездә бик күп. Бик күп. Ишеткән булсагыз, күптән түгел генә Чулпан мәдәни үзәге ачылды. Әйе. Ишеттегезме? Әйе. Мин бала чакта шунда йөридер идем. Әйе, шундый матур күркәм бина. Безнең бит инде Казан шәһәр филармониясының үзенең сәхнәсе юк. Хәзер безнең үзебезнең сәхнәбез бар. Менә бит. Ниһаять. Шундый яхшы яңалык, беләсезме? Ай. Иҗат иткән кешегә бу бер зур бер мөгъҗиза инде шулай бит. Әйе. Менә бит, афәрин. Алла бирсә, шушы Чулпан мәдәният йортында да концертларга йөреп, матур итеп, сезнең дә концертларны күргән насыйп булсын. Алла бирсә. Менә җырчы булып, танылып китер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Шуннан башлыйк әле башта. Җырчы булып танылып китер өчен инде ул беренчедән инде талант кирәктер инде, бит тырышлык кирәк бит инде, әйме. Аннан соң финанс кирәк, финансың. Әлбәттә, тагын нәрсә кирәк яшәй. Күбрәк булса, тагын да яхшырак. Тизрәк танылачаксың дигән име? Менә сәхнәдән тыш филармонияда эшлисез, әйме? Әйе. Киләчәктә барыбер менә син дип әйтсәм ярыймы? Ярый. Син үзеңнең менә сольник карьераңны аерым бер башлап, зур бер турнейга чыгырга ниятең бармы? Бу миңа калса һәрбер җырчының теләгедер. Һәрбер җырчы үзенең талантын, үзенең менә ниндидер җырларын, бөтен нәрсән күрсәтергә, үзенең командасын булдырып, зур сәфәргә чыгып китәргә. Аны һәрберсен бит инде идея белән кайный, һәрберсен дидер уй, фикер белән яши. Шуның өчен әлбәттә. Алла бирсә. Иң мөһиметрәк булсын, һәм инде хыялың амин дигән сәгатенә туры килсен. Амин. Улың яки кызың әнисе юлын сайларга теләмиме? Юк. Теләми. Нишләп? Хәтта менә кызым бик матур җырлый, әйме? Ничә яшь ул кызга? Кызга 11 яшь. 11 яшь, Әйе. Кыз бик матур җырлый, ләкин сәхнәгә чыгарганың теләге юк. Мин аны кайчакта менә Казан шәһәр филармониясе оештырган бәйрәмнәрдә алып чыгып, без аны белән бергә дуэт җырлыйбыз. Менә артистлар арасында дусларың бармы? Чынлап әйт әле миңа. Чынлап әйтимме? Дусларым бар. Дусларым бик күп. Кемнәр белән аралашасың күрә? Беләсеңме, ул менә безнең Казан шәһәр филармониясында бик күп артистлар. Әйе. Без инде дусларга түгел, без бер гаилә. Инстаграмда ни өчен сирәк күренәсең? Инстаграмда мин үземнең шәхси тормышымны бик күрсәтергә яратам. Мәйдан каналын караучыларга теләкләр әйтеп җибәрсәң? Мәйдан каналын караучыларга яхшы кәеф телим. Исәнлек, саулык телим, тазалык, байлык телим. Һәм һәр вакытта да Мәйдан каналында булуларын теләп калам. Һәм инде клиплар өчен лайктар куярга онытмагыз. Менә шул. Бик рәхмәт.
Сезгә рәхмәт. Очрашканда күзләребез күздә, акрын гына атлап киләсең, үзең җыр сузасың, моңланасың, үзең елмаясың, көләсең, гашыйк иттең серле күзләреңә, гашыйк иттең йөрешләреңә, әллә нәрсә булды, әйтә алмыйм, гашыйк иттең мине үзеңә, гашыйк иттең серле күзләреңә, гашыйк иттең йөрешләреңә, әллә нәрсә булды, әйтә алмыйм, гашыйк иттең мине үзеңә. Йөзләреңдә синең кояш нуры, йөзләреңдә вак-вак сипкеле, хәзер генә аңлыйм, башладым мин, сипкелеләр була сөйкемле, гашыйк иттең серле күзләреңә, гашыйк иттең йөрешләреңә, әллә нәрсә булды, әйтә алмыйм, гашыйк иттең мине үзеңә. Син кая югалдың? Biz birga bo'la olmaymiz. Men seni ona bo'lib baqatdan bo'lak eta olmayman. Гадилегең белән әсир иттең, кереп калдың йөрәк түренә, кулың биреп көтәм әйткәнне, әйдә булыйк диеп без бергә, гашыйк иттең серле күзләреңә, гашыйк иттең йөрешләреңә, әллә нәрсә булды, әйтә алмыйм, гашыйк иттең мине үзеңә, гашыйк иттең серле күзләреңә, гашыйк иттең йөрешләреңә, әллә нәрсә булды, әйтә алмыйм, гашыйк иттең мине үзеңә, гашыйк иттең мине үзеңә. Bir сәгать вакыт узып та китте бит дуслар, ләкин күңелегезне төшермәгез. Тагын бер атнадан шушы вакытта, шушы урында кабаттан сезнең белән күрешербез. Ә сез ул арада лайыклы хит катнашучылары өчен Мәйдан.тв сайтына кирип тавыш бирегез. Бер атнадан очрашырбыз. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.